Сылырға керек. Креслоны. Келмеді. Olmaz. Каштыр комитеті жетекшісі. Xeyirli gün. Biz Jalil оқулары 3-ші халықара әдәби бәйгеге бағышланған матбуғат конференциясын башлыйбыз. Һәм безнең спикерларыбыз Бүтін дөнья Татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесе орынбасары Илгиз Илдар улы Халиков, Jalil оқулары конкурсының жюри әгъзасы шагыйрь Газинур Фасыйх улы Моратов һәм оештыру комитеты җитәкчесе Нургалиев Алмаз Азат улы. Һәм безнең әле булачак килеп җитәчәк Jalil оқулары конкурсының шулай ук жюри әгъзасы шагыйрь журналист Ленар Миңнемөхим улы Шаяхов. Беренче сорау Илгиз әфәнде сезгә сөйләп китсәгез иде, бу әдәби бәйгенең максатлары нинди һәм кемнәр катнашалар, шул хакта мәгълүмат кирәк. Хәерле көн, мөхтәрәм җәмәгать, әдәбият сөючеләр, Муса Җәлил иҗатын сөючеләр. Фактан да безнең агымдагы елда Җәлил укуларына без 3-нче тапкыр старт бирәбез. Менә октябрь аеннан башлап без инде чит илдәге татар оешмалары җитәкчеләре исеменә Россия Федерация төбәкләрендәге безнең оешма җитәкчеләренә төбәкләрнең җитәкчелегенә, югары җитәкчелегенә рәсми хатлар менә әле юллыйбыз. Бүгенге көндә киң кылыч белән җәелеп без бу бәйгене агымдагы елда шулай уздырырга телибез. Әлбәттә, төп максатына килгәндә, аның асылы ул безнең милләттәшләребезне татар әдәбиятына, бирәктә Муса Җәлил иҗатына игътибар арттыру, аны популярлаштыру, сәләтле безнең балаларыбызны күрә белү, аларга менә бәйге аркылы ниндидер бер баскыч ясау, киләчәктәге яңа җиңүләрне аңлашларга төп асылымында. Әлбәттә, ул теге нигезләмәгә килгәндә максатларны зур җәенки дип язарга була, әмма иштелегенә, аның иң асылына килгәндә, иң мөһиме ул инде безнең әдәби мирасыбыз. Бигрәк тә балаларны, безнең яшь буын балалар, менә яшь буын вәкилләрендә гражданлык, патриотик хисләрне тәрбияләү, Муса Җәлилнең фигурасы барыгыз өчен дә таныш. Ул безнең герой, фронтовик. Шуңа күрә менә төп максатларның берсе шул. Әйтеп китүемчә, 3-нче тапкыр уздырабыз Җәлил укуларын. Елдан ел безнең катнашучылар саны арта бара. Димәк, кызыксыну бик зур Җәлил укуларына. Беренче елларда һәм икенче елында катнашучылар санына килгәндә, менә ул турыда Алмаз Азатович әйтеп китер, тәфсилләп, нинди саннар булды һәм ул ничек менә үсә барды. Без беләбез, безнең теге арифметик һәм геометрик прогрессиялар бар. Менә шуларны алып исәпкә алып караганда, бу төп дәлил безнең Җәлил укуларына кызыксыну елдан ел арта. Һәм бу чит илләрендә дә шулай, һәм төбәкләрдә. Татарстан инде әлбәттә, монда без һәрвакыт алдынгы сафта, монда безнең мәктәп укытучылары, мәктәп балалары барсы да дәрү килеп бергәләшеп катнашалар. Агымдагы елда без шулай ук шундый катнашуны көтәбез. Һәм инде бик зур өметләр баглыйбыз. Безнең яңадан яңа йолдызлар килеп чыгар дип, менә сәнгатьле, әдәби бәйгеләрдә катнашыр өчен киләчәктә. Рәхмәт. Оештыру комитетына бирик сорау. Менә быел бит инде пандемия булу сәбәпле бәлки үзенчәлекләре бардыр, ниндидер шулар хакында сөйләп китсәгез иде, ниндидер кертелдеме үзенчәлекләр? Хәерле көннәр. Инде номинацияларга ниндидер үзгәрешләр килгәндә, инде пандемия төндә соң кушсаң ич дөресрәк буладыр. Хәерле көннәр. Инде үзгәрешләргә килгәндә, пандемияга бәйләп сүз башласак, шуннан да бу ел 2020 ел безнең өчен инде ул катлаулы ел дип әйтеп киләбез.
Ләкин инде менә без бергәләшеп уйладык та, ниндидер шушы авыруга, шушы сәбәпкә карата ниндидер үзгәрешләр кертмәскә булдык. Ләкин, әгәр дә инде чынлап та карантинга ябыла икән безнең дөньябыз, инде ул чакта без онлайн режимга күчәчәкбез. Бу нәрсәдән гыйбарәт? Шигырьләр, әсәрләр, менә катнашучылар үзләренең әсәрләрен алар видео аркылы җибәрә торган булачаклар зоналар инде безгә. Ягъни артык каты үзгәрешләр дип әйтсәк дөрес алмастыр инде алай бит. Ләкин без әле ул әзер булып торсак та, без барыбер инде ничек бар шулай итеп үткәреп чыкмакчы. Әлбәттә менә Илгиз Илдарович әйтеп узды. Саннар буенча да менә әйтеп китсәк, беренче нәрсә әйтәсе килә, әлеге бәйге бит безнең премьер-министр урынбасары Васил Гаязович белән башлап җибәргән бәйге бүгенге көндә инде дәүләт программасына кирип китте. Бу чыннан да беренчедән сөенечле хәбәр булса, икенчедән инде бу күрсәткеч. Әлеге бәйгенең нинди кирәк икәнлеген күрсәткеч. Дәүләт өчен нинди кирәк икәнде аңларга мөмкинлек туа. Саннарга килгәндә инде безнең беренче елда 4000 тирәсе бала катнашкан булса, 4000 тирәлеп яшүсмер катнашкан булса, инде икенче елда безнең 6000-нан артып китте әлеге сан. Бу нәрсә дигән сүз? Беренче ел ул танышу юлы, инде икенче елда без инде чынлап күрә башладык. Күпме халыкны кызыксындыра икән әлеге бәйге. Инде тагын нәрсәмә кызыклы күренешләргә күчсәк, бик тә сөендерә торган хәлләр булды. Теге елны безнең беренче елда бит инде 11 регион катнашкан булса, бу инде күпчелек очракта татар балалары, татар яшьләре, инде теге елны 21 регион катнашты. Бу тулайым дип әйтү дөрес булмастыр инде ул. Менә шундый регионнар булды. Урыс балалары, татарлар юк анда. Урыс балалары катнашалар. Һәм инде безнең Бурятия булды бит әйт. Менә бурятлар, Бурятия регионы безгә эндәште, алар менә үзләрендә оештырганнар әлеге бәйгене. Һәм иң сөенечле хәле шул, алар үз телләренә тәрҗемә итеп җәлил шигырьләрен шушы яшьләргә өйрәтеп, шушы шигырьне башкаралар. Менә һәрберебез дә беләбез, җәлил шигырьләре безнең нинди генә телдә юк. Инглиз телен алганда, немец телен, нәкъ менә шушы бәйгедә анда күрергә насыйп булды да, нинди генә телләрдә юк ул. Һәм менә тагын бер яңа телдә, тагын бер милләт үз телендә безнең шагыйребез, бөек шагыйребез Муса Җәлилнең шигырен тыңлый ала, өйрәнә ала, аңлый ала. Инде тагын нәрсә, номинациягә килгәндә, чыннан да кичкенә генә үзгәрешләр булды номинациялар буенча. Бу беренчедән номинациялар түгел, яшь буенча. Безнең әлеге бәйге менә 25 яшькә хәтле булса, үткән елны 3 яшьтән 25 яшькә хәтле булса, инде бу елдан булачак 65 яшькә хәтле. Бу үзгәрешне без нәрсәгә кертергә булдык? Бу әлбәттә мондый даирәне кабул итү авыр нәрсә. Менә игътибар итсәгез, бик сирәк конкурсларда, бик сирәк бәйгеләрдә 3 яшьтән алып 65 яшькә хәтле катнашучыларны кабул итәләр. Ләкин ни өчен килергә булдык без бу вариантка? Беренчедән катнашырга теләк белдерүчеләр бик күп. Икенчедән, беләсез, менә шундый нәрсә бар бит. Безнең яшьләрне яшь чакта без һәр вакытта да үзебезгә ниндидер каһарман, үзебезгә ниндидер өлге эзлибез. Менә беренчедән, икенчедән булай инде бу. Әлеге бәлки машы кешеләр арасында ниндидер бөтенебезгә өлге булырлык кешеләр килеп чыгар. Регионнан, манда Татарстаннанмы, 65 яшьмәндә, 63 яшьме. Һәм дә өченчедән инде шушук укытучылар булсын, шушук әти-әниләр, шушук абый, апалар, алар нашы яшь буынга өйрәтүчеләр дә инде регионнарны алабыз икән. Шушы шигырьләрне, шушы әсәрләрне нәкъ менә шушы кешеләр күпчелек очракта өйрәтә дә. Нигә аларга үзләренә чыгыш ясамаска? Катнашып карасыннар. Шуннан да бәлки бу бик тә матур бер күренешкә әйләнеп китер. Һәм дә инде традициягә әйләнеп, бәлки инде башка дөньяга да таралыр. Әлеге кызыклы күренешләр.
Һәм дә менә яш буенча менә чикләүләрдә барлыкка китердек. Инде менә беренче елны карадык без бу мәсьәләгә уйланып калган идек. Һәм менә инде теге үткән елны әлеге үзгәрешне кертергә булдык. Менә үзебезнең әдипләребез белән аралашкач, чыгыш ясаучыларның эшләрен карагач, бу шагыйрьләр номинациясе, үзләре язган әсәр белән чыгыш ясаучылар номинациясе, монда чикләү 14 яшьтән башлап булачак. Безнең 3 яшьтән башлап иде үткән елларны әлеге номинациягә катнашу. Ләкин менә карыйбыз, күпчелек очракта, бик күпчелек очракта я әти-әнисе язып бирә, я әбисе, я дәвәнисе, я укытучысы язып бирә дә, бала шул шигырьне чыгып сөйли. Берәр нинди матур татар, әдәби татар сүзен әйтеп куя да, анасын сорау бирәсең, бу сүзнең мәгънәсе нәрсә дип, бетте. Бала я ялап киреп китә, я укытучысына карап тора да, шуның белән тәмам. Шуңа күрә бу елдан biz әлеге номинацияны инде 14 яшьтән башлап булачак. Шул кыскача. Рәхмәт. Газин Рабый сездән сорый сөйдем менә ничек бәяләнәчәк сез шагыйрь буларак әйтеп китсәгез иде нәрсәгә игътибар биреләчәк? Моннан байтак еллар элек вафатына 5 көн кала әйткән соңгы чыгышында Туфан Миннуллин әйткән иде, дәүләтсез халыкның дәүләте шагыйрь була. Менә безнең дәүләтебез Тукай. Һәм сез Тукайга сыгыныгыз дип яшь балаларга әйттеләр. Васыят кебек яңгыр ел бүген. Әлбәттә, безнең дәүләт бер Тукай гына түгел. Шул җәйлдә безнең дәүләтебез ник дигәндә бүгенге көндә Җәлил кебек билгеле татар кешесе юкта дип беләм мин. Әлбәттә, теге Алина Заһитовларны исәпкә алмаганда. Язучылардан, шагыйрьләрдән иң билгеле кеше дөньяга Муса Җәлил. Менә бу Муса Җәлил янына сыгыну шулай ук. Ул безнең дәүләтсез, үксез балаларның сагынып үз телләрендә хәтта ки гота җимерә булса да өйрәнеп шушы конкурста катнашуы миңа калса безнең милләт балаларын бергә җыеп, бергә туплап торуның бик тә бер уңышлы формасы булып чыкты бу. Әлбәттә, ул экстерриториаль конкурс. Монда әле әйттеләрне Бурятиядән бу халыкара статуска ия дип беләм мин, чөнки узган ел анда әзәри балалар да сөйләде, төрек балалар да сөйләде, шулай бит. Үз телләрендә сөйләгәннәр. Күрәсең, монда берничә максатны күзәтеп табу укулар. Беренчедән, безнең әдәбиятны аерым алганда Җәлилне киң күләмдә пропагандалау булса, икенчесе ул ана теленә якынайту үзе безнең читтә сивилеп яшәгән балаларны. Дөресен әйткәндә, менә хәтта кыска адәм баласына гомумән Җәлилне әйтик без беләбез, ләкин яшьләр белмәскә мөмкин. Ленинны белмәгән шикелле белмиләр. Ул гаҗәп түгел, шуңа күрә аны һәр вакытта да пропагандалап тору, искәртеп тору, белдереп тору, миңа калса ул бик тә игелекле эш. Менә бу җәһәттән конгресс бушы дине әдәби бәйгене оештырып, бик тә игелекле эш. Башка менә хәтерләсәгез, әле кичәме 3нче көн генәме теге телне саклау үстерү комиссиясенең утырышында Кадим Нуруллин чыгыш ясады. Менә шулай ук нәфис сүз буенча, нәфис сүз ярдәмендә һәм бигрәк тә мәсьәләләрне кулланып, безнең телебезне ничек тә әйбәт пропагандалау, киң дөньяга таныту кирәк дип чыгыш ясады. Сүз монда нигездә теге мәсьәләләр турында бар инде. Гомумән, менә нигә нәфис сүзгә күрәсең игътибар арта бара, аның сәбәбе объектив. Чөнки мәктәпләрдә укытылмый, әдәбият дәресләре юк дип әйтергә теләйләнми, ләкин чынлыкта шулай.
Bu indi üzerine göre bir edebiyat dersi de hatta fakultatif derecede bulsa da üzerine göre bu bizning dinin kongresinin bu okullarını uyuşturup komitetinin üzerine göre bir dersi sabağı deyip oylamak gerek. Рахмәт һәм Ленар Шәйхкә сорау хәзерге заман шигъриятә нинди булырга тиеш, ниндиләр җиңүче дип табылачак? Нәрсәсенә сез игътибар бирәчәксез? Менә сезнең карашыгыз. Җәлил укулар турында әйткән вакытта инде менә миндә бер-ике сүз белән әйтәсем килә. Ул инде нәкъ менә шул милләтебезгә авыр вакытта оешып китте. Үз эшен башлап җибәрде дип әйтәсем килә. Шул теге тел белән бәйле вазгыять вакытында теге ничектер бер яктылык булып иңде ул күңелләргә. Һәм инде бу яктан караганда менә аның әкренләп мәйданы киңәю, катнашчыларның артуы әлбәттә сөендерә һәммәбезне дә. Һәм инде нәкъ менә балаларның киләчәге безнең Җәлилне яратуы, аның әсәрләрен ятлап сөйләү, яттан сөйләү, һәм инде үзләренең дә үз әсәрләрен язуы һәм катнашуы чын мәгънәсендә зур өмет тудыра күңелдә, киләчәк турында уйлаган вакытта инде. Әлбәттә, менә шушы аерым әйтеп киткән вакытта менә шул үз әсәрләре белән катнашучы авторларны, укучыларны, балаларны күз уңында тоткан вакытта, әлбәттә менә шул 14 яшьтән дигән чикләүнең булуы бер яктан караганда яхшы, чөнки нәкъ менә шул чорда инде бала кеше әгәр дә теге чын мәгънәсендә каләм тотып яза башлый икән, ул инде монда инде бик җитди карап бу эшне эшли башлый дип әйтәсем килә инде. Бу инде үз әсәрләре белән катнашып бит бу конкурсның төп максаты түгел, шуңа инде иң беренче максаты Җәлил һәм аның әсәрләре булып тора инде. Бу инде шул өстәмә буларак кына бара, ләкин бусы да кирәк, чөнки әдәбиятыбызның киләчәген уйлаган вакытта без инде яшьләрне тәрбияләргә тиеш, аларны җәлеп итәргә тиеш һәм алып килергә тиеш әдәбият мәйданына, чөнки дәвамчанлык ул һәрвакыт булырга тиеш һәм менә шушы Җәлил рухында менә шушы дәвамның тәрбияләнүе ул икеләтә, өчләтә күңелләрне сөендерә, чөнки Җәлил бит ул безнең бөек шагыйрыбыз, каһарман шагыйрыбыз. Менә шушы каһарманлык рухында, миллилек рухында, Җәлил рухында без балаларыбызны тәрбиялибез икән, бу инде әлбәттә безнең милләтебез өчен зур эш дип әйтәсем килә инде. Шигърият инде ул чыннан да үзгәрә, әдәбият үзгәрә, алга бара. Ләкин гомумән бүгенге әдәбият турында әйткән вакытта, киләчәк турында уйлаган вакытта инде ул барыбер үткәннәргә нигезләнергә тиеш, таянырга тиеш, чөнки безнең үткәнебез бик бай, әдәбиятыбыз, тарихыбыз бик бай. Менә шушы нигезгә таянган очракта гына без инде киләчәктә милләт буларак яши алабыз дип әйтәсем килә инде. Шуңа бу конкурсның әһәмияте бик зур һәм инде чираттагысы да алдагысына караганда тагын да шәбрәк булыр дип өметләнәсе килә. Катнашучылар ягыннан караганда инде менә күңелдә шундый якты хисләр һәм инде без инде зур өмет белән көтәбез. Рәхмәт. Рәхмәт. Сезнең сорауларга күчик диде. Татар-информ Зилә Мөбәрәкшина, менә катнашучыларга нинди критерийдан чыгып бәя бирәсез? Менә сезне шаккатырыр өчен нишләргә кирәк? Матур итеп шигырь сөйләргә кирәк. Юк. Бушыннан да менә 4000 санын әйттек, 6000 санын әйттек. Жюриларга Алла ярдәм берсен дим мен беренчедән. Дигәндә менә бу финал өлешендә ул шундый бер
авыр нәрсәдер шушы жюрилар өчен. Ник дигәндә, мин дә нәрсәдер аңлыйм дип саныймын инде үземне. Сәнгать буенча да, актерлык осталыгы буенча һәм дә инде телне дә беләмен дип саныймын, һәм менә карап торасың, ничегрәк килеп чыгар микән, ничегрәк сайларлар микән дип. Бездә сүздә юк, әлбәттә, яхшы итеп сөйли белү, телне яхшы белү, дикция, алар бөтенсенә игътибар ителә. Ягъни әдәби сөйләү буенча нәрсәгә игътибар итәргә кирәк, барысына да без игътибар итәбез әлбәттә. Инде ничек сайлыйбыз дигән сорау булса, biz инде бу эшне катлаулырак итеп башкарырга, үзенчәлеклерәк итеп башкарырга тырыштык. Беренче этапта безнең жюрины үзләре сайлыйлар. Ягъни мәсәлән, Тукай районында узады бәйге. Тукайлылар үзләре сайлыйлар жюрины, алар сайлыйлар иң яхшы балаларны һәм җибәрәләр зонага. Зона мәсәлән була ди безнең мәсәлән Шаллыда. Шаллыга җыелалар безнең якын тирәдәге машы ниләр районнар. Мәсәлән Актаныш, Мөслим, Тукай, Сарман һәм һәрбер шушы районнан катнашучы баласы булган, катнашучысы булган һәрбер районнан үзеннән җибәрәләр бер кеше жюрига. Алар килеп утыралар. Монда уже алар башкаларны, алар үзләренә балаларын беләләр бит инде. Менә теге елны керттек без бу тәртипне. Без барабыз да әйтеп куябыз жюрига. Әгәр дә кайсыгызның бәяләмәсендә без күрәбез икән үзләренекен тартуны. Башка жюрилар әйтә, үзләренең шикаятьләрен белдерәләр икән. 1-2 кеше. Без сезнең билгеләрен санамыйбыз. Уже ниндидер куркыту бар. Ул кирәк әйбердер дип саныйбыз. Һәм шуның аркасында менә бик ошады үткән елгы шушы жюринең бәяләве. Шуннан да үзләренекен сайлау түгел, иң яхшысын сайлау булды. Инде дәвам итеп 3нче этапта калкышабыз икән, инде безнең жюрида бу Әзгар абый Шакиров. Менә бу yerдә утыра безнең ике жюрибыз Резида Салахова, Эмиль Талипов һәм дә Кадрия Идрисова. Бу кешеләр беренчедән сайландылар жюрины сайлау критериясенә тотынсак. Без алдык менә мәсәлән актерлар икән, өлкән буын һәм дә яшь буын. Ягъни Әзгар Шакиров, өлкән буын инде, һәм Эмиль Талипов һәм Резида Салахова. Шагыйрьләрдә шундый ук әйбер күрәсездер менә. Шуннан чыгып сайланган булса, һәм дә инде бу шәхесләр белән инде оештыру комитеты без күптәннән аралашып киләбез һәм аларның нинди кеше икән белә. Сәнгать өчен нинди янып тора торган кешеләр икән беләбез. Бал буенча сайланыла, шушы жюри 10 бал һәрберсе дә бирә. Һәм ахыр чиктә менә шушы соңгы мизгелләрдә уже бал күбрәк булгач бит инде ниндидер нәрсә әйтелә. Деградация түгел. Градация, машы деградациясы киң булгач, инде сайлап алуы да җиңеләя. Һәм шайтып сайланыла балалар. Бәхәсләр артык безнең булмады. Үткән елда булмады бит бәхәсләр. Алай менә авыр бәхәсләшеп, бик нык авыр машинды талашып дигән нәрсә юк. Әлеге жюри әгъзалары берсе дә белмиләр ул балаларны, ул катнашучыларны. Ягъни монда бер нәрсәгә дә әйтеп булмый. Менә бу баланы нигә сайладыгыз, ниямысын сайладыгыз дип. Аллага шөкер дип әйтәм инде. Менә без нәрсә теләдек, шул Аллага шөкер барып чыккандыр да. Рөхсәт итсәгез, мин менә бу сорауга җавап буларак тагын бер моментка тукталып үтәсе килә. Гомумән, бөтен дөнья татар конгрессының бәйгеләрендә, ул менә оештыру комитеты, башкарма комитеты тарафыннан тәкъдим ителгән бәйгеләрдә катнашучыларның бер шундый тәэсираты бар. Бөтен дөнья татар конгрессының бәйгеләре гадел үтә дигән. Ул чыннан да шулай, чөнки без бәйгеләрне уздырганда география принципына яисә узган ел җиңде, бу ел инде башка кеше булсын дигән андый мәсьәләләргә гомумән туктамыйбыз да, без аңа бик тәнкыйди карыйбыз. Безнең өчен иң мөһиме кеше ихластан катнаша һәм инде үзен күрсәтә, үзенең осталыгын күрсәтә, үсергә тели. Узган елда шундый урын яулады икән.
Демәк, аның омтылышы бар, тагы да югарырак күтәрелергә. Шуңа күрә без берсендә инкар итмибез. Әгәр тели икән, ул тагын катнаша ала. Һәм инде төп принцип ул гаделлек. Шунардан чыгып безнең менә жюри әгъзалары, хөрмәтле жюри әгъзалары да эшли. Һәм тагын бер моментка тукталып үтәс килә, үзем филолог, галим буларак та әйтәс килә, әдәбият сәнгатенә, әдәбият гомумән әдәбият темасына килгәндә, менә сүз сәнгатенә килгәндә, без әлеге бәйге белән җанландырып җибәрәбез декламация традицияларын. Менә ул декламация, шигырьне декламация итеп, матур итеп сөйли белү, ул безнең хәзер бераз кайдыр күләгә күчте. Менә шундый бәйгеләр белән без аны тагын җанландырып җибәрәбез. Менә өстәп кенә әйтәсе иде шуны. Рәхмәт. Жюри әгъзалары. Дегеннән төрле бит бездә сәнгать кешеләре бар, Әшрәф абыйлар, Эмил Талиповлар. Аларның бәлки гомумән нәфис сүзгә мөнәсәбәте бүтән чиракта, бүтән чиракка үтә дәрдә уйлыйсың. Ләкин без бер-беребездән бит ерак утырабыз анда, жюри нәрсә нинди бәя куйганны белмибез. Он бал белән исәпләнсә дә, менә иң кызыгы шунда, каян килә ул, шуңа туры килү, Әшрәф Шакиров белән һәм башка артистлар белән бәясе белән безнең бәя бик еш туры килә. Күрәсең, яхшы әйбер ул да яхшы булып күренә инде. Язган кеше күзенә дә, артист күзенә дә. Хикмәт бар аның үзенең. Мин бик сөендем аңа узган ел. Шулай туры килүенә. Менә бер өстәмә кертим әле. Кызны роман сүзен тыңлагач, менә туры килә дигәннән зоналар буенча һәрбер район үзе сайлап җибәрә дип әйттем бит инде. Кемдер җибәрә филологлар, укытучылар, уларга мөмкин. Кемдер җибәрә сәнгать әһелләрен, актермы анда, җырчымы ним. Башта бик нык каты борчуга салды беренче зоналардагы жюри билгеләмәләрен күрә башлагач. Нәрсәсе борчый башлады, укытучы бер төрле фикерли. Менә чыннан да үзенчәлекле дип фикерли. Аның икенче мәгънәсе ала ул. Үзенең критериялары. Актер үзенчә. Анасын төпләп уйлап карыйсың да, менә шу укытучы белән филолог белән актерны бергә китереп кушкач, ул бит инде халык фикеренә әйләнә дигән сүз. Ягъни ахыр чиктә без халык фикерен алдык та инде. Халык фикерен кабул иттек килеп чыга. Халык үз ничек итеп тели, шулай итеп сайлады дигән фикердә калдым мин. Менә шу зондагы урын алучыларны күргәннән соң инде. Рәхмәт. Тагын бармы сорауларыгыз? Әйе. Мәгариф журналы Таһир Сабирҗан бер сорау иде, менә киләсе елга бит инде ул Муса Җәлилнең юбилей елда 115 ел кичекенә генә булса, менә шу укулар тарихында ул бер юбилей бит инде, менә үзенчәлеге нәрсә була, әзрәк шундый юбилей икән күрсәтергә җыенмыйсызмы? Икенчедән, менә исемдә шушы бәйгенең исемендә төрлелек булмасын инде. Бу пресс-релизда 3нче халыкара Җәлил укулары әдәби бәйгесе дип язылган. Монда Җәлил укулары 3нче халыкара бәйге. Менә бер төрле булсын иде. Монда менә бәйгесе кебек һәм 3нче халыкара Җәлил укулары әдәби бәйгесе минемчә менә монда кагылдагы дөрестер дип саныйм. Аннан соң бер сорау. Siz uzan yıl 21 dediniz. Menimde regionlar 15 zonada ötediler. Lakin anda 15'ti. Menim sanıp çıktım 14 güne. Qaysı region düşüp kaldı, qaysını düşüp kaldı. Hem anda saydap alıngan. Köbüsünce Urus tübeginden bulganlar. Ne işindir? Mesela Bökülme, Alekseyevski, Tetir. Bu yığıntı yasaması mı? Соңгы сораудан башлыйк. Нигдән дә соңгылар истә калды. Беренче сорауларга кирдән искә төшерәсез, әйеме? Ни өчен Бөгелмә безгә нәкъ менә шушы районнарга үтеп керә кирәк? Менә безнең төп фикер. Менә шушы регион районнарда безгә җиткерергә кирәк татар сүзен. Беренчедән татар балаларына һәм дә инде башка милләт балаларына. Менә безнең төп фикер нәрсәдән булды? Бөгелмә, Тукай районы менә игътибар иткәнсездер. Нәкъ менә Тәтеш biz аны сайладык. Әлеге регионнарда татар шаралары еш узамы? Менә төпне безнең фикер. Актаныштан үткәргә мөмкин.
Әлбәттә, Актанышта да мин үзем чыгышым белән Актаныштан булганга күрә әйтәмен. Күреп торам анда инде үзгәрешләр бара. Актанышта да инде үзгәрешләр бара. Тел буенча, фикерләү буенча. Ләкин Актанышта бүгенге көндә күбрәк чагыштырмача күбрәк чаралар уза, татар чаралары. Менә шул ук Бөгелмә белән Тәтеш белән чагыштырганда. Менә ни өчен шулай дип үткәрелде. Саннарга килгәндә, анда 15 регион дип язылмагандыр, 15 зона турында сүз бара. Казан 2-гә бүленгән. Анда тагын нинди сораулар бар иде? Менә киләсе елга 115 еллыгы булу сәбәпле. Әлбәттә, без бу әйбергә игътибар итәчәкбез. Бу нәрсәгә? Бу кичкенә генә юбилей түгел, бу зур юбилей. Зур шәхеснең зур юбилее. Һәм дә инде без инде аның бөтен нәрсәсен дә ачып бетермәйбез. Ул безнең яктан дөрес булмыйчак. Безнә күрә инде әлегә фикерләр тупланылып килә. Алар инде уйланып бетәчәк. Монысы беренчедән һәм икенчедән безнең өчен оештырылышулар өчен бик тә күңелле хәл булды. Без сентябрь аендамы, августта булды бугай. Шулпан ханым белән күрештек. Анда кунакта булдык сендә булай инде. Менә Шулпан ханым безгә үзенең хәйр фатихасын, хәйр духасын бирде. Бу бик тә күңелле хәл һәм дә без аның белән 1 сәгатьлек интервью ясадык. Видеода ясадык һәм дә менә аны бүген иртәгә чыгарачакбыз. Менә Рәмис әфәнде сезгә дә әйтеп куйма бөтен халык алдында. Сезгә дә җибәрәчәкбез. Башкаларга да җибәрәчәкбез. YouTube каналда булачак. YouTube каналда бу Җәлил укулары бәйгесенең битләрендә булачак. Instagram, ВКонтакте һәм дә инде бөтен дөнья татар конгрессы сайтында булачак. Һәм дә инде Рәмис әфәндегә үзенә җибәрәчәкбез. Алла боерса. Ни сәбәпле шундый? Хөрмәтебез зур сезгә карата. Сезгә игътибар зур халык ягыннан да инде һәм дә инде башкаларга да әйтәсем килә. Рәмис әфәнде белән булай чынлап тиге таныш булганга шулай дип әйтәм инде мин. Әгәр дә без шушы информацияны таратабыз икән, ул күңелле хәл. Әгәр дә бик зур рәхмәт сезгә, машы бәйге буенча кызыксынып килгәнсез икән, ул безнең өчен беренче һәм куанычлы хәл. Без дөрес юнәлештә, бер юнәлештә икән дигән күрсәткеч. Һәм дә инде ни? Һәм дә калган сораулар? Бу минем гаептер. Мысы инде пресс-релизны мин Инсаф абый турында тиз генә Википедиядан гына алдым да керттем. Әйтәм бит, моны гаебем миндәдер. Мин алай сүзнең дөрестлегенә игътибар итеп тормадым. Дөресме ул анда яңа сүз микәнне алдым да кертеп кенә җибәрдем бу әйберне. Пресс-релизга ашык рәвештә генә язып җибәргән әйбер. Гаебем инде гафу. Әгәр дә хата булганса. Рәхмәт, бармы? Сорауларыгыз? Минем бу бәйгедә узган ел ялгышмасам катнашканым бар һәм соравым шундый. Анда менә катнашучылар чыга. Шигырьне сөйли башлар һәм булды җитте, аңладык дип бүлдерәләр. Бәлки шигырьнең күләме турында алдан хәбәр итәргә кирәктер. Чөнки бит инде катнашучы барыбер шигырьне тулысынча өйрәнә һәм ул аны теге онытам дип каушарга да мөмкин. Һәм икенче сорау, әлеге бәйгедә җиңүчеләр нинди бүләкләр алачак, шул турыда сөйләп китсәгез иде. Оештыручыларга, жюрига. Жюрида үз фикерен әйтәдер, мин үз фикеремне әйтәмен. Бу беренче сорау буенча аңлавымча сез узмадыгыз инде бит. Әйдә аңлашылды. Мин һәрбер җиңүчене хәтерлим. Йөз буенча һәм исем буенча хәтер мин үземнең начар дип уйлыйдым. Мәш бәйге белән шөгыльләнә башлагач, хәтер алаяк начар түгел икән, һәрбер баланы хәтерлим дип истә калган. Шуңа күрә әйткән мен үтмәсездер дип. Сәбәбе аның бик гади. Менә сез журналист буларак, язу устасы буларак, әгәр дә берәр китапны аласыз икән, ничәнче битендә аңлыйсыз сез аның яхшы язылган икән? Сез үзегезнең соравыгызга. Юк, сез үзегез менә җавап бирдегез. Төрлечә була алмый ул. Юк, без бәхәсләшәбез һәр, ярты, уртасына хәтле барып җиттегез дим. Барыбер фу дип ташлыйсыз аны бит. Мин хәзер мондый мәгънәдә әйтәсем килмәй, хәзер чагыштырып үткәрәсем килмәде.
дөрес үк булмады буны чагыштыру. Монда тагын бер тапкыр кабатлыйм, 4000дән артык бала һәрберсенә тыңлап торырга кирәк. Безнең өченче өлешкә килеп җитә 800ләп баланың эше, әсәре. Менә 800-не уйлап кара, 800-не без хәзер тапкырлыйбыз, анда 5 минут регламент буенча. 800-не 5-кә тапкырлап карагыз, мәнчә килеп чыга. 8-не 5-кә 40, 400, 4000. 4000-не менә 60-ка бүлсәк, хәзер математикага китәбез икән. Бу бик күп сәгатьләр килеп чыга. Шуңа күрә ул ни? Алай җайларак түгел. Була бәхәсле моментлар. Менә без әйттек бит, ничек сайлыйсыз, критерийлар турында сүз булды бит, сорау булды. Менә менә шундый моментта инде жюри әйбәтләп беренче минутын, икенче минутын, өченчесен бөтен килешмә карап чыга. Әйдәлме өчен кирәдән карап карыйгал дип тә була алгандай моментлар бәхәсле. Менә Хабат шул гаделлек принцибына кайтып калам. Бу мәсьәләдә, әгәр дә без конкрет күләм куябыз икән, без чиклибез шигырь сөйләүчеләрне. Ягында 5 минут бар анда. Әйе, юк, ул бит 5 минутка да сыйышып була, сыйышмаска да мөмкин. Ансы бер, менә тагы да кайтып калам үземнең белгечлегемә. Мин филология фәннәре кандидаты, галим дип үземне исәп итәм инде. Бигрәк тә поэзия өлкәсендә диссертациям да шуңа багышланган иде. Менә узган, юк, агымдагы елда, әле пандемияга чаклы, мин Йошкар-Ола шәһәрендә, Марий-Эл республикасында Җәлил укуларының менә шул Марий-Эл өлкәсендә булдым. Мин көн дәвамында, алдап кына әйтмәскә, 140-ка якын баланы тыңладым, үзем шәхсән. Менә һәрберсе минем алдыма үтте. Ул теге Җәлилнең иң танылган шигырьләр дип әйтим, 20-шәр тапкыр бер үк шигырьне тыңлыйсың, һәм һәрберсенең башкаруы төрлечә. Һәм монда менә теге сез менә Алмасазач әйтеп китте, теге профессионал кеше башкача карый башлый ул әбергә. Туктатырга мөмкин, чөнки син беренче строфадан соң беләсең, ни буласын. Ул баланы яисә туктатырга кирәк, яисә ишарә эшләргә кирәк, аның укытучысына әзерләгән. Демәк, логик басым дөрес эшләнмәгән, паузалар дөрес түгел, интонация дөрес түгел. Ул колакны кисә. Монда инде бигрәк тә теге әзерләүчегә сораулар. Мин әйтмим, начар әзерләнгәннәр дип, әмма эшләргә кирәк аның өстендә. Мәсәлән, мин үзем филолог буларак хәзер китап укыганда ләззәт бик таба алмыйм. Чөнки мин бәхәскә керәм автор белән. Ни өчен кульминация бу өлештә, ни өчен тиенләнеш менә шунда башланды, ни өчен төп каһарманнарны булай иттереп ача. Мин ләззәт алмыйм, башладым. Бу инде теге безнең профессиональ коллык инде без шуңа эләгәбез. Монда да менә шунардан бәйләп әйтергә була. Әгәр син профессиональ күзлектән карыйсың икән, син шундук аерып чыгарасың менә аларны. Әмма монда бит гаделлек принципы шулай кала, һәм инде без баланың күңелен кире кайтарга тиеш түгелбез. Бәйге үткәннән соң, этап үткәннән соң без аңлату эшләрдә алып барабыз. Бу бит менә Газинур абый әйтеп китте. Үзенә күрә бер әдәбият дәресе, татар әдәбиятыннан бер дәрес ул. Дәрестән тыш эшчәнлек әле тагын. Менә теге внеклассное чтение дип әйтергә була аны, дәрестән тыш уку. Менә без бу турыда да эшлибез бит әле. Монда бит профессионаллар җыелган. Шуңа күрә без тәнкыйтьләмибез, без күрәбез икән, кайда үзгәртергә була менә шу моментларны. Без аны киңәш итеп әйтәбез. Шуңа күрә менә монда шулай итеп рус әйткәндә парировать итеп әйтер идем инде мин. Рәхмәт. Жюриларны әйтәсе килмәйме бу сорауга? Жюрилар. Сезнең әйтәсегез килмәйме җавап сорауга? Нигә туктатасыз? Нигә Нигә туктатасыз дигән сорауга мин үзем Илгиз Илдарович әйтеп китте. Мин үзем җыр бәйгеләрендә бик күп минем үземнең халык ара уза торган бәйгеләрне генә санасак та 20 конкурста катнашкан кеше җыр буенча. Бу бөтен бәйгедә дә күзәтелә торган әйбер. Ул олимпиада турында сүз бармы хәзер? Ләкин мәҗир яки әдәби бәйгеләрне карабыз икән, һәрберсендә шу кайбер күзәтелә. Яхшы икән без күрдек. Все туктатсак. Андан соң туктату вакыйлаты гомумән безгә бирелмәгән дә ул. Анда бер генә кеше туктатырга ни вакыйлат бар. Шабирна Шабиның вакыйлаты бар, әлбәттә. Бик актер, нәрсә сөйләгәннән белә, кешенең шундук. Зоналарда мин туктатайм. Газинур абый шуңа күрә тырыша аңлатам. Һәм җиңүчеләргә нәрсә биреләчәк? Монысын без әйтмәйбез сезгә. Мин монда бер моментка гына тукталып үтәм. Менә бөтен дөнья татар конгрессы бит инде бу
жәлил укуларын 3-нче тапкыр уздыра һәм инде безнең шундый үтенечебез, тәкъдим бар иде һәм безне Татарстан Республикасы Премьер-министры урынбасары Васил Габдуллаевич Шейхразиев ишетте һәм инде хуплады. Без бу жәлил укулары белән хәзер дәүләт программасына кердек. Татар халкының милли үзенчәлеген саклау дәүләт программасында. Димәк, ул даими рәвештә ел сайын финанслы шундый бер проект буларак барачак. Һәм инде әлбәттә ул дәүләт программасына кергән икән, аның бүләкләре кыйммәтле булуда шик булырга тиеш түгел. Әмма серен ачасыбыз килми әлегә. Сер булсын, кызыгы шунда. Ну, безнең фикерне сез күргәнсездер, кәнеме? Теге алып китте мине. Игътибар иткәнсездер, безнең миллилеккә игътибар итәбез бүләкләргә килгәндә. Ул бәя буенча сүз дә юк, ул кыйбатлы бүләкләр миллилеккә һәм дә инде шушы яшьләрнең, балаларның игътибарына нәрсә лаек, шуңа игътибар итәргә тырышабыз. Дәүләт программасы буенча күпме акча бирелгән бу бәйгене уздыруга? 3 миллионга якын акча. 3 миллионга. Былтыр нәрсә бирелгән иде, бәлки былтыргы бүләкләр яки янда башка? Узган ел безнең ялгышмасам акыллы сәгатьләр дә бар иде, портатив USB колонкалар да бар иде. Коллектив башкаручылар өчен, коллективлар өчен теге күчереп йөртә торган портатив музыкаль корылмалар бар иде. Аның үзендә колонкалары бар, микшерлары бар, үзенең микрофоннары, менә шундый бүләкләр дә бар иде. Һәм инде милли шундый үзенчәлекле бүләкләр дә бар иде. Микрофонга мөмкин булса. Турда катнашканнар арасында директ әдәбиятка килердәй шагыйрьләр күренмәдеме? Ачылмадымы? Әлбәттә инде ул өмет уята торган балалар бар. Ләкин әле теге шымартыра кирәк, эшләре кирәк. Һәм инде аны бер елда гына белеп тә бетереп булмый. Менә инде әгәр дә алар быел да катнашсалар, һәм инде без чагыштыра алсак, менә алар ни дәрәҗәдә үскәннәр иҗат мәсьәләсенә. Менә бу якта инде без әйтә алабыз, чынлап та менә балалар килә дип. Без бу балаларны күзәтеп барабыз. Менә теге бәйге үтте дә, оныттык түгел. Безнең менә төп принцип бар. Узган елларда җиңгән нинди генә бәйге булсын, без ул балаларны һәрвакыт теге күз уңында тотабыз. Менә үзебезнең офыгыбыздан җибәрмибез. Бәлки ул сәнгать юлы белән китмәс, әдәбият юлы белән китмәс. Бәлки ул инженер буларга теләп, ниндидер техник югары уку йортына керәдер, менә чыгарылыш, мәктәп чыгарылыш баласы булса, без барыбер да аларны игътибарда тотабыз. Һәм инде киләчәктә безнең шундый бер матур традициягә дә әверелеп китер дип уйлыйбыз. Ул җиңүче балаларны җыеп, менә пресс-конференция оештырып, кем нинди юнәлештә үсеш тапкан, кем кайда үзен күргән, кем нәрсә белән шөгыльләнә, һәм шул сәбәптән менә Җәлил укулары аңа ничек ярдәм итте дигән менә тормышында шушы мәсьәләгә тукталып, бер шундый пресс-конференцияларда җыярга теләгебез бар. Рәхмәт. Бармы сораулар? Менә минем сездән сорыйсы килгән оештыручылардан Свердловск, Томск төбәкләре, менә бу төбәктә балалар, татар үсмерләр, татар телле балалар, үсмерләр бармы? Яки ул тулысынча рус телендә генә узамы инде? Юк, без бит әйттек, бу халыкара бәйге булгач, монда төрле милләт балалары, төрле милләт гомумән катнашучылар катнаша ала инде. Әлбәттә, бу төбәкләрдә безнең үзебезнең татар оешмалары бар, милли мәдәни мөхтәриятләр бар. Менә шул милли мәдәният мөхтәриятләр тирәсендә оешкан безнең милләттәшләребез. Алар инде әлбәттә төп катнашучыларның берсе. Әмма беренче елда менә Алмаз Азатович әйтеп китте, үзебезнең балалар катнашса, теге ничектер якыннан күрсә Җәлилне, кызыксыну уяна барды. Бу инде дәрәҗәсе дә бар иде. Һәм бар да ул, һәм бүләкләр мәсьәләсе дә үзенең ролен уйнады. Шуңа күрә безгә тартыла башладылар. Һәм менә монда бу өлкәдәге башка милләт балалары да катнаша башлады. Менә безне шунысы иң ныгы сөендерә. Мин бүтәнрәк сорау биргәндем. Балалар, үсмерләр арасында татарча шигырь сөйли алырлык балалар бармы бу? Әлбәттә бар, әлбәттә бар. Бар. Менә Бар. Дәвам итсәк бу. Менә регионнарга килгәндә ул чыннан да бик кызыклы күренеш. Беренче елны безнең Питер белән Мәскәү бик нык матур чыгыш ясадылар. Петербургта чыннан да татарлар күп. Ләкин үткән елны Шиләбе һәм Оренбурглар Шара мәйданында
шундый матур чыгышлар белән килделәр. Беренчедән тел матурлыгы. Аеруча Орынборны әйтер мен. Чип-чиста татар телендә һәрбер хәрефе дөрес итеп һәрбер хәрефен дөрес итеп әйтеп, шундый матур чыгышлар белән чыгышларын күрсәттеләр. Орынбурлылар, Чиләбеләр инде алар урыс телендә дә бик матур чыгыш ясадылар, татар телендә дә, һәм дә инде башка телләрдә дә. Һәм без бит инде үткән елны керткән фронтовиклар, ягъни менә сугышта катнашкан язучылар номинациясында керткән. Һәм менә аның төп мәгънәсе шу фронтовиклар номинациясының үзеңнең ягыңда, үзеңнең якташ булган фронтовик язучының әсәрен сөйләргә тиеш иде, номинация буенча. Чиләбеләр менә бу яклап та шундый матур чыгышлар күрсәттеләр. Моның сәбәбе дә теге артык эзләргә кирәк түгелдер. Нәкъ менә шу Чиләбедә һәм дә Орынбурда инде бер дистәгә якын, хәтерем ялгышмаса, бәлки күбрәк дип беләм мин. Күбрәк инде Җәлил бәйгеләре оештырып киләләр. Ягъни менә шушы регионнардан чыгып кына фикер йөртсәк тә, аңларга мөмкин, әлеге бәйгенең нинди кирәк икәнен, ничек кирәк икәнен бүгенге көндә татар дөньясында. Башка регионнарга килгәндә дә Самарлар бик матур итеп чыгыш ясадылар. Һәм дә шушы Томск һәм дә Свердловга килгәндә, әлеге регионнарда Җәлил укулары үткәрелеп килә. Беренче һәм алар татарча сөйлиләр. Алар шундый матур итеп татарча сөйлиләр. Ул безгә үлгү булырлык чыгышлар бар. Ул бер караганда теге русча әйтсәң обидно, ләкин шундый матур итеп чыгыш ясаучылар бар. Күпме катнашучы булыр дип уйлыйсыз, ниятлисез? Былтыр күпме булган иде? Икенче Җәлил укуларында безнең 6000-нан узып киткән иде, ялгышмасам. Менә агымдагы елдагы Җәлил укуларында без инде көтәбез, менә бәлки 2 тапкыр күбрәк булыр дип тә. Чөнки бүгенге көндә сораучылар, теләүчеләр бар. Без якынча теге фаразлап карадык та, менә шул 2 тапкыр артмас микән дигән шундый фараз кылабыз. Ну, монда үзегез беләсез, бераз теге пандемия үз коррективаларын кертергә мөмкин. Менә ул моментта да бар. Ну, көтәбез, ничек буласын. Рәхмәт. Әйтәсез сүзләрегез калмадымы? Сораулар калмадымы? Микрофонга әйтегез. 4 яшьлек белән 65 яшьлек. Аларның аермасы зур. Шуңа күрә дә анда 3 яшьтән 8 яшькә хәтле, 9 яшьтән 13 яшькә хәтле, 14 яшьтән 18 яшькә, 18-дән 25 һәм 25-тән 65. Бездән уйлап эшләнгән әйбер, 3-тән 8 әлбәттә монда әле авыр булырга мөмкин, 3 белән 8-не чагыштырганда. Ләкин 25 белән 65-не чагыштыру инде авыр булмас Бу ел дип. бит беренче тапкыр үткәреләчәк әле 25-тән 65-кә. Шуңа күрә әйтәм. Менә уларга да кыен булмасмы? Юк. Андый авырлык булырга тиеш түгел. Ни өчен дигәндә, бу вокал буенча карасак, әлбәттә 20 белән 25 белән 40 яшьлекне чагыштырырга мөмкин, ләкин инде 40-тан дәвам итәбез икән, 65-80-гә китәбез икән, әлбәттә инде физик яктан кеше булдыра алмаска мөмкин. Ләкин сөйләү, без сөйләргә мөмкин, без пышылдап, без сөйләргә мөмкин, без кычкырып, ләкин безнең төп бурыч тыңлаучыга җиткерү. Инде жюри үз фикерен әйтмәсә, бу яктан. Шигырь буенча белмим, шигырь буенча 25 белән 65-нең аермасы зур микән? Ул сәнгатьтә дөрестән дә Алмазат әйтте, сәнгать менә җыр башкарганда ул аерма әлбәттә күренәчәк. Чөнки яшь бару белән ул үзгәрешләр сизелә кешедә. Җырлауда һава җитмәү һәм башка. Шулай ук спортта да. Шуңа күрә гандикап дигән әйберләр спортта бар. Без монда сөйлибез матур әдәби сөйләм турында. Ул бит елдан-ел шомара гына бара. Шуңа күрә монда кыенлык булар дип уйламыйм. Икенче яктан безнең мәртәбәле жюри әгъзалары, алар барысы да теге балаларның да психологик, физиологик халәтләрен белә торган кешеләр. Авырлык булмас дип уйлыйм. Рәхмәт. Сорауларыгыз булмаса, төгәллибез. Рәхмәт барыгызга. Бик зур рәхмәт.